Олыны олы итәргә, гаилә кыйммәтләрен сакларга, балаларның сәләтен вакытында күрә белергә. Арча районындагы Сәмиевлар гаиләсе шулай барысына да үрнәк булып яши. Күптән түгел алар ел гаиләсе бөтен Россия конкурсында җиңде. Сәмиевлар 4 бала үстергән, 3 оныклары да бар. Катнашмаган конкурслары, отмаган грантлары да юктыр. Әйе, үзебез ясыйбыз. Әнинең фирменный рецепт буенча. Өстәлдә гаиләнең данлыклы кагы, кышка дип киптерелгән җиләк җимешләре. Алмаларны киптерәбез, чия, слива, бөтенсен. Сәмиевләрнең 2 зур кызлары кайсы Казанда, кайсы Мәскәүдә инде үз гаиләләрен корып яшиләр. Аларның инде үз балалары үсә. Улы кызлары мәктәп бетергәндә үк Хәти белән әни кияүгә чыгып таралалар. Әйдә тагын бәби алып кайтыйк диләр. Нәтиҗәдә Лилия һәм Эмиль дөньяга килә. Һәрбер баланың үз эше бар. Менә кечкенә малай аңга 8 яшь, ул инде 6 яшьтән коридорда линолеумны идәнне җуа и залда пылесослый паласына. Олы балалар да шулай итеп үстергәнек булышып, хәзер инде кечкенәләре. Без инде килеп әйтәбез, беренче партия, икенче партия. Нәтиҗәдә һәр бала сәләтле. Гаиләләре Җиһанов исемендәге пианистлар конкурсы лауреаты, балалар думасының вице-спикеры була, сәнгать мәктәбендә, финанс институтында бетерә. Алинәләре медицина университетын тәмамлый, табиб булып эшли. Шулай күп санлы иҗади конкурслар лауреаты. Әти-әни һәрвакыт терәк. Алар безне кешеләрне хөрмәт итәргә, гадел, мәрхәмәтле булырга өйрәттеләр. Нинди булса да безнең йомышыбыз, соравыбыз булса, без һәр вакытта да бер-беребезгә шалтыратып, киңәшләшеп. Братик у нас стал дядей в 3 годика. Безнең балалар туды да 3 яшьлек энем абый булып куйды. Хәзер безнең кызларыбыз сеңлем һәм энем белән бергә уйнап үсә. Ел гаиләсе 2020 җаваплы исем. Балаларның сәләтен ача белергә төп максатларының берсе. Менә кеше кызлары Лилия инде созвездие йолдызлык лауреаты. Әнәни Эмильнең тэквондо буенча яшел билбавы бар. Я привыкла танцевать, веселиться. Не думал, вот кем хочешь в будущем стать? Строителем. Почему? Потому что там много зарплаты дает. Үйдә тавыш бетмиди бит инде. Бәхетле тавыш дип бит инде. Балалар тавышы. Нәрсәгә өйрәтәсез балаларны менә балачактан? Мине әби өйрәтте. Улым кешегә яхшылык эшлә. 7 тапка артык сәнә кире кайта дип. Аллага шөкер, балаларыбыз бик тәртипле, бик мәрхәмәтле. Аларның тәрбияләрендә яшибез. Бала әти-әнидән күреп үсә диләр. Гаилә башлыгы, газ үткәрүче, районның әтиләр советы әгъзасы. Наилә Панышка бил конкурсы лауреаты, гомере буе мөмкинлекләре шикле балаларны тернәкләндереп ярдәм иткән. Әлеге чыгышны Сәмиевлар гаиләсе бөтен Россия конкурсында күрсәтә һәм җиңү яулый. Андый үрнәк гаиләләр бөтен илдә нибары 89 гына. Сәмиевларның үз шәҗәрәсе дә бар. Аның белән республика конкурсында катнашалар. Һәр төрле җиңүләрнең сыры бер. Сәмиевлар бергә җыелса, тормыштагы бер генә үрне дә яуламый калмый. Арчадан Айгөл Бәдретдинова, Алмаз Зыяддинов, Яңа гасыр каналы.